Расил, Молдаш районының Чын мектебінде оқимын. Мен бик каты спорт белән шөгыльләнәм һәм мин хоккейчы булырга кызыгам. Мин Молдаштагы Олимп командасы Олимп 2009 командасы өчен уйныйм. Минем әтием инде хоккеист булды һәм җыелган команда ветераннар өчен алар өчен уйнады. И алар беренче урыннар алдылар. Һәм шуннан соң әти миннән сорады, син хоккей уйныйсың киләме? Мин башта алай кызыксынмаган идем, аннан бик каты кызыксынып киттем дә, йөрис килә дидем. Хәзерге вакытта 4 ел өчен минем уже берничә медалем бар. Медалем минем Молдашта беренче медалем булды. Һәм мин аны 2020 елда алдым. Һәм бик каты яратам медальне, чөнки ул минем беренче медалем булды. Бу минем быелгы 25-нче алган медалем. Ул вакытта без бик кызыклап хоккей уйный башлаган идек та, и 3-нче урынны алдык. Бу минем Можгада беренче урын алган медаль. Ул тоже быел алынды. Бу хрустальная шайба булган иде. Бу хрустальная шайба регулярный турнир һәр елны үткәрелә. Һәм без бу вакытта без первенство Татарстанның әберендәек. Анда ПФО Россиядагы командаларга каршы уйнадык, без Татарстандагы командалар идек. Һәм шунда беренче урынны алдык. Бу минем бүтән команда өчен алынган медаль. Чөнки бу медалем минем бик тавыш менән алынган. Һәм шушында без бик әйбәт уен күрсәттек тә, бүтән командада җиңдек. И шуның өчен безгә шушы медальне бирделәр. Бу минем икенче медалем Кукмарада алынган. Һәм ул вакытта мин бик каты укшыга белмәгән идем, но ничектер булышында командага алдым шул медальне. Бу минем иң зур медалем, чөнки без моның өчен 20 уен бирдек. Һәм шушында полуфиналда Акбүрегә җиңелдек. Бу уеннарда без еракларга, Казаннарга хәтлек, Әгәлҗигә хәтлек бирдек, Чирмешәнгә хәтлек йөрдек. Һәм шушы медальне алдык. Буны тоже без бик авыр алган идек, чөнки анда бик көчле командалар булган иде. Һәм миңа бик авыр янда җиңәргә алганны команда белән. Бу медаль добрый ряд без бүтән семья белән анда шунда уйнаган идек. Бу кубок та шуныка. Без әти белән, әни белән шунда уйнаган идек. Минем беренче тапкыр золотая шайбага барган идем мин. Ул минем еллар белән ике елга бер тапкыр була торган турнир. Бу вакытта без 3-нче урын алган идек. Анда Аллабуга, Менделеев беренче урында Менделеев булган, икенче урында Аллабуга булган иде. Без шушы 3-нче урынны алдык. Бу минем осенний турнир, шуның өчен без 3-нче урын алган идек. Мин көн сайын мәктәптән соң Молдашка барып тренироваться иттем. Мин химик команда өчен җан атам. Һәм монда минем алар основа булып куйганнар. Һәм ул бу әйбер, менә, например, нефтехимикның уенына барасың, һәм шулай Чтоб алар өчен болетергә, һәм чтоб алар бүтән командада җиңделәр. Минем уенчым бар, который өчен мин җан атам. Ул Александр Овечкин. Ул хәзерге вакытта НХЛда Вашингтон Капиталста уйный. Ул праворукий нападающий. Ә мин леворукий. Мин аны барыбер яратам, чөнки ул бик матур хоккей уйный.